Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ознакайда булачак әниләрне кайгырталар. Бөгелмәдә Алдынгылар хәрәкәтенең беренче КВН фестивале узды. Кәләйдә буыннар чылбырын ныгыталар. Әлмәттә 19 ноябрь бөтен дөнья юл транспорт һәлакәте курбаннарын искә алу көненә багышланган шәһәр күләм чара узды. Акциядә мәктәп укучылары, студентлар һәм ДАСАФ автомәктәбе курсантлары катнашты. Алар алдында Дәүләт автоинспекциясе, Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, ДАСАФ автомәктәбе, юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе вәкилләре һәм табиб-травматолог чыгыш ясады. Чарада катнашучылар аварияләрдә һәлак булганнарны 1 минутлык тынлык белән искә алды һәм җәмәгатьчелекнең игътибарын юл хәрәкәтендә катнашучыларның гомерен һәм сәламәтлеген саклау проблемаларына юнәлтергә тырышты. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәләрен ачык итеп күрсәтү өчен җыелганнарга юл транспорт һәлакәтендә зыян күргән автомобильне һәм янгын коткару бүлеге вәкилләре шартлы рәвештә зыян күрүчеләрне автомобильләрдән ничек чыгара икәнне күрсәттеләр. Очрашуның азагында яшь хәрәкәт инспекторлары яктылык кайтаручы элементларны кулланырга чакырып, яктыр флешмобын күрсәтте. Йөрәк тибеше аша Ознакайда булачак әниләр катнашында узган чара шулай атала. Әлеге очрашу яшь ата-аналар мәктәбе проекты кысаларында узды. Оештыручылар район хатын-кызлар оешмасы. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Бала тудыруга әзерлек һәм балаларны рухи әхлаки тәрбияләүнең төп мәсьәләләре буенча сөйләшүне сәламләү сүзе белән Азнакай муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев ачып җибәрде. Самим нравится, и нашим мамам нравится. Действительно очень много вопросов. Вопросы и по линии социального характера, вопросы и по медицине, по образованию. Алга таба булачак әниләр алдында бала тудыручыры һәм дөрес туклану хакында табиб-акушер-гинеколог Шамил Мөхәммәтов чыгыш ясады. Шулай ук психолог Оксана Никанорова чыгышы да тыңланды. Йөкле ханымнар өчен бишек җырларын өйрәнү буенча практикум дәрестә үткәрелде. Бишек җырының бала үсешендә әһәмияте турында фикер тыңланды. Бишек җырларының ни өчен кирәк икәнлеген һәм инде балаларны юаткычлар, тизәйткечләр, сынамышлар бала тәрбияләүдә зур роль уйнаганлыгы турында инде яшь әниләргә дә тапшырасым килә. Соңыннан катнашучыларга истәлеккә китаплар тапшырылды. Кемдер әле беренче тапкыр әни булу бәхетенә ирешергә җыена, ә кемдер инде 3-нче яисә 4-нче сабыен алып кайта. Бүгенге очрашуда барысы 14 йөкле хатын-кыз катнашты. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга Бөгелмәдә беренче тапкыр яшьләр сарае сәхнәсендә Алдынгылар хәрәкәте оештырган беренче лига КВН фестивале булып узды. Уенда мәктәп укучылары һәм студентлар катнашты. Гран-прига кем лаек? Моның турында Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Үшінші мәктәпнең Крошка енот новое поколение командасы җиңүгә әзер. Балалар беренче тапкыр беренче лига КВН фестивалендә катнаша. Күпләре зур сәхнәдә беренче тапкыр. Ләкин шуңа карамастан барысы да үзләрен ышанычлы хис итә. КВН алар өчен күңел ачу майданчыгы. КВН для меня это просто веселая жизнь, игра, там мы развлекаемся иногда, учим сценки, и мне очень нравится выступать со своей командой. Для меня на самом деле это очень тяжело. Вот, конечно, с одной стороны это весело, но тяжело. Это, получается, надо всех детей собрать, все подготовить, всем написать все. И чтобы они еще все это выучили, это очень сложно. Это что-то важное, как-то частица меня, потому что мне нравится само выступление на сцене, но в какие-то моменты бывает все же тяжело, но все-таки это в основном веселье. Беренчеләр лигасы КВН фестивале Алдынгылар хәрәкәте белән оештырыла. Бөгелмә шәһәре аның старт майданчыгы. Яңа формат фестивале кызыклы. Зал һәм сәхнә уңай һәм эчкерсез юмор белән тулды. КВН лигасының әлеге иҗат эше май ахырына кадәр дәвам итәчәк. Бүген КВН шаяннар һәм тапкырлар уйнатабыз. Безнең
лига, алдынгылар лигасы, шуңа күрә алдынгылар хәрәкәте лигасын буенча күрсәтәбез. Бүген 13 команда уйный. Фестивальдә катнашкан 13 команданың 11-е Бөгелмә мәктәпләре укучылары һәм медицина училищесы белән Бөгелмә педагогия колледжы студентларының 2 командасы. Соңгылары Бөгелмәдә КВН лигасы старт алуына шатланып туя алмый. Движение первых само по себе лига новая, потому что КВН как-то ушел из нашего города, и сейчас он возвращается. Это очень круто, новая площадка, новая атмосфера для детей, для школьников, дошкольников. КВН фестивалендә беренче очрашу нәтиҗәләре буенча иң яхшы актер һәм актрисаны билгеләделәр. Булар Иван Гришин 7-нче гимназияның исключение из правил командасы, Әминә һәм Камиля Ямалиевалар 3-нче мәктәпнең Крошка енот новое поколение командасы. Гран-при һәм 10 000 сумга Мустафа Энҗел исемендәге лицей егетләре ия булды. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районының Югары Окташ авылы бүген Әлмәт районының Мардва мәдәнияте үзәге булып тора. Балалар бакчасы, башлангыч мәктәп һәм авыл мәдәният йорты коллективлары белән бергә биредә Мардва халкының туган телен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклау буенча зур эш алып барыла. Бу хакта тулырак Рәдифә Ногманова материалында. Соңгы тапкыр халык санын исәпкә алу кампаниясе нәтиҗәләре буенча Әлмәт районында Мардва халкы 4-нче урынны били. Әлбәттә, аларның күпчелеге Югары Окташ авылы җирлегендә урнашкан, биредә тел һәм аларның мәдәниятен саклау буенча зур эш алып барыла. Шулар белән бүген сезне таныштырырбыз да. Авыл күп милләтле булса да, балалар бакчасында һәм башлангыч мәктәптә Мардва телен укытуны әлегәчә саклап киләләр биредә. Тәрбиячеләр үзләре язган программага лицензия алып, шуның нигезендә туган телне укытуны алып бара. Әлбәттә, уен формасында. Шуңадыр Мардва халкы мәдәниятен биредә яшәүче татар, урыс, чуаш һәм башка милләт балалары да бик теләп өйрәнә. Много очень игр у нас на связано с мордовским языком. Также сделана игра тоже нашими воспитателями, на которой получена лицензия. Игра «Домино». Она создана из национального орнамента, и детям очень нравится. Дети очень с наслаждением играют с этой игрой, им нравится собирать этот рисунок. Югары Окташ авылына рәсми мәгълүматлар буенча узган гасырның 14-15 гасырында нигез салына. Башта бу урында татарлар яшәгән, ләкин Казан ханлыгын Иван Грозный яулап алганнан соң милләттәшләребез бу авылны калдырып китә. Бирегә Мардва халкы килеп төпләнә. Алар бу җирләрне христиан динен кабул иткән өчен алган ди тарихчылар. Үз халыкларының гореф-гадәтләрен саклау юнәлешендә зур эш алып баралар биредә. Төрле дәүләт һәм Татнефть компаниясе грантларында да актив катнашалар. Татнефть проводит гранты сейчас. Это как, такое культурное, это как-то модное стало. Вот мы участвуем в грантах и выигрываем, дают деньги, на которые мы приобретаем костюмы, обувь, инструменты музыкальные, еще что-то другое там, что необходимо для поддержания развития. Это же плюс со стороны, это делается руководством. Әлбәттә, бакча башлангыч мәктәптә алып барылган эш эзсез калмый. Аны авыл мәдәният йорты коллективы яшьләр һәм өлкәннәр белән дәвам итә. Бигрәк тә төрле түгәрәкләр эшле, күренекле мастер ягида халык фольклор ансамбле дә иҗат итә. Мероприятие, Масленица, она вроде бы и русский, но мы проводим по мордовским традициям. Используем, когда пишем сценарий или вообще когда проводим, используем именно мордовские игры, даже мордовские слова. У нас есть мордовские заклички. Еще у нас есть прям для молодежи очень любимый праздник, это коляда. Они постоянно спрашивают, это перед Рождеством, 7 числа Рождества, у нас 6 проводим, прям молодежь уже, наверное, с декабря месяца спрашивает, мы идем колядовать. Рәдифә Ногманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кәләй авылында исә яшьләргә милли гореф-гадәтләр турында искә төшерәләр. Авыл апалары мәдәният йорты үзешчәннәре белән бергәләп крәшеннәрдә каз юл куеласын әби бабалары мисалында уздырып күрсәтте. Ипле дуслар белән карашылыйбыз, сездә кунакларны лазур итеп, сездә кунакларны лазур итеп. Керәшеннәрдә кунакларны шулай җырлап, ипитос белән каршы алу гадәте гомер вакыт яшәп килә. Ашка килүче булсынмы, эшкә килүчеме, биредәге халыкны җыр, моң һәр вакыт озата килә. Шуңа күрә элеккечә каз өмәсе уздырырга булгач та Кәләй авыл апалары барлык юлларны җиренә җиткереп үтәргә булган. Әлбәттә, теләсә нинди эш керәшеннәрдә иман китерүдән башлана.
Құдай месіз күрсі салаулы. Сенің қадірі тазаныңда, көңілерінде Алланы жеткен ару тұрмышын аталарымыздың бар өйлелердің тайқақ бізге бұл қоздарына суярға, бәхиллә келіп бізні бәхиллә Құдайым. Ризалығын бер бізге Құдай. Ей Құдай шарларға язсын. Казүрдә кашкырт асрап көн итү күп халыкларга хас булган. Татар башкорттан аймалы буларак керәшеннәрдә ул диненә бәйле үзенчәлекләр белән аерылып тора. Казүрдәне пешекләгәндә, йолкыганда исә ничек тә эшне җиңеләйтү һәм тизләтү алымнарын кулланалар. Боштан өйдә юк идек, менә хәзер бит күрәсез бит. Теплицалар бар, өтөргә дисеңме, не тиз современный инде. Менә үй пешерамый, идәннәр пешерамый, менә теплицалар булгачты менә җайлы бит. Элек үтүклейдер. Элек үтүклейдек, менә хәзер без инде үтүкләмибез, безнең авылда үтүкләп юк түгел. Без менә пешектереп үтәбез инде. Өмә Владимир һәм Людмила Захаровлар гаиләсендә узды. 42 ел элек береге Сорман районы Ләке авылыннан килен булып төшкән Люда апа Казүрдәгенә алмый калган елыбыз юк ди. Хуҗалардан кош-кортны үстердән тыш тагын бер зур хезмәт сорала. Ул да булса, өмәчеләрне сыйлау. Токмашлы ашлар әзерләп куйдык инде, бәлеш салдык, балыклар жарит иттек, төрле салаттыр, малаттыр, шуның ише бутербродлар садык инде. Нәрсәкәдән ниттек инде менә. Яшьләр нәрсә әзерләгәндер инде анда дөресен әйткәндә. Аны димәк, өстәл әзерләүне яшьләр гәп калдырасыз инде андый вакыттаймы? Гадәт буенча ничек? Бушрак яшьлекне калдырабыз инде, потому что алар җитезрәк тә бит инде. Өмәчеләр эшне тиз тотты. 21 баш үрдәк, 12 баш казны 2-3 сәгать эчендә башкарып та чыктылар. Әле йоласына туры китереп чишмә буйларында әйләнделәр. Керәшеннәрдә казны мәсе хакында тулырак итеп, сельская жизнь тапшыруының алдагы чыгарылышында күрә алачаксыз. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар. Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнемин булыгыз.